Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Шәһәр бюджетын үзгәртү, хезмәт хакы шартлары һәм башкалар. Чаллыда шәһәр советының 27-нче утырышы узды. Кул мускуллары ярдәмендә робот белән идарә иттеләр. 98-нче балалар бакчасында киләчәк планетасы бөтен Россия фестиваль конкурсы узды. Бүген Чаллы шәһәр судында балык пирамидасы хуҗаларына сак чарасы сойланды. Ир белән хатын аеруча зур күләмдә мошенниклыкта шикләнелә. Җинаять эше октябрь башында кузгатылган, аларның республика буенча диңгез продуктлары белән тәэмин итү белән шөгыльләнгәннәре, башкаларга да бизнеска инвестициялар кертергә тәкъдим иткәннәре билгеле. Ләкин ахыр чиктә кешеләр акчасыз калган. Шикләнелгән кеше үз гаебен танымый. В данный момент рекомендовано вмешательство хирургическое. Если в ближайшее время его не произойдет, то может повлечь еще повторный инфаркт либо смерть. Сул шикләнүчелегә карата 1 ай 11 көнгә кулга алу рәвешендә сак чарасы сойлады. Агымдагы елның 6 декабрена кадәр ул СИЗОда булачак. Шулай ук бүген аның хатынына да сак чарасы сойланды. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 номеры телефоны буенча көтеп калабыз. Чаллыда шәһәр советының 27-нче утырышы узды. Шәһәр мэры, депутатлар корпусы һәм җәмәгатьчелек вәкилләре катнашындагы чираттагы сессия 57-нче гимназияның мәгариф үзәгендә узды. Көн тәртибендә берничә тема каралды. Алар арасында шәһәр бюджетын үзгәртү, хезмәт хакы шартлары һәм башкалар. Тулырак Лилия Гатина материалында. Утырыш барышында шәһәр бюджетыннан калган акчаларның яңа ел чараларын оештыруга һәм хәрби хезмәткәрләрнең балаларына, шулай ук аз керемле гаиләләрдән булган балаларга олимпиада һәм конкурсларда җиңүчеләргә һәм активистларга бүләкләр алуга юнәлдереләчәген билгеләделәр. Моңа 12 миллион сумнан артык акча бүлеп биреләчәк. Табибларга бер тапкыр бирелә торган матди түләүгә тагын 10 миллионга якын акча китәчәк. Напоминаем о том, что мы, наверное, единственный город в Республике Татарстан, который к 800 тысячам республиканских денег, выделяемых вновь приезжающим врачам из других регионов Российской Федерации, доплачивает еще к 800 тысячам 200 тысяч из городского бюджета. Параметры бюджета города на 2023 год с учетом вносимых изменений составят по доходам 15 миллиардов 990 миллионов 394 тысячи 240 рублей. По расходам 16 миллиардов 276 миллионов 760 тысяч 109 рублей. Шулай ук сессия барышында объектларны хосуслаштыруның яңартылган планы турында килештеләр. Аңа Моторный урамында һәм Залесный проспектында табылган 2 хуҗасыз объектны кертәләр. Эти объекты можно реализовать для тех, кому они интересны. Для крупного, среднего, малого бизнеса, которые могут использовать данные объекты для развития своего бизнеса. Для муниципалитета эти объекты не нужны, но бесхозяйными они быть не могут. Поэтому держать их в таком виде, тем более они не используются муниципалитетом, мы считаем это неправильно. Урам юл челтәренә исемнәр бирү темасы аерым мәсьәлә буларак каралды. Мәсәлән, Виктор Поляков урама Казан проспекты тукталышы, Кызыл Чаллы тукталышы, Притяжение микрорайоны тукталышы һәм башка исемнәр бирергә тәкъдим ителде. Расположенного на пересечении улицы Раскольникова и улицы Нариманова остановка микрорайон Озеро. Озеро микрорайона тукталышы. Расположенному около 10-го проезда остановка Ярбуе. Шулай ук утырыш барышында топонимика турындагы нигезләмәгә үзгәрешләр кертү турында да фикер алыштылар. Анда скверларга, бульварларга, урамнарга исем бирү кеше үлгәннән соң 5 елдан соң да иртәрәк бирелмәскә тиеш дип әйтелә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 98-нче Балачак планетасы балалар бакчасында киләчәк планетасы бөтен Россия фестиваль конкурсы узды. Чарада балалар бакчаларыннан 14 һәм шәһәр мәктәпләреннән 4 вәкил катнашты. 5 мәктәпкәчә яшьтәге балалар командасы Түбән Кама, Кукмара һәм Алабугадан килде. Конкурста катнашучылар белән безнең төшерү төркеме дә танышты.
Шараның бірінші станциясы нейрончик нейропилотировка лабораториясы болды. Владислав Щупин фестивальға Алабуғадан келген. Ол бір фикірге генә игътибар итә ауыр булганын әйтте. Не пришло на мысли, просто меня пикнуло, и я услышала это, и нажали на кнопочку, она поехала. Нейропилотировкада үз көчләрен балачак планетасы балалар бакчасын тәмамлаучылар сынап караган инде. Хәзер алар тәҗрибәлерәк устазлар буларак мәктәпкәчә яшьтәге балаларга предметлар белән идарә итәргә ярдәм итәләр. Нейропилотирование. С помощью этой станции управляют силой мысли, нейронами головного мозга. Аннары виртуаль чынбарлык станциясы бар иде. Анда балалар автомобиль заводына бара алдылар. Мидзур КамАЗ күрдем, и кичкенә КамАЗ күрдем. Сыгыннан кванториумнан нейротехнология буенча мастер-класс булды. Анда укучылар кул мускуллары ярдәмендә робот белән идарә иттеләр. Надо было напрягать руки, вот, допустим, эту напрягла, он поехал в одну сторону, эту в другую. И надо было напрягать одну, вторую, и оно будет ехать прямо. Шулай ук балалар яндыру буенча мастер-класслар үттеләр. 98-нче балалар бакчасы мөдире сүзләренчә, хәзерге вакытта нейропилотировка өчен җиһазлар аларның учреждениесендә генә бар. Мы постарались создать такое мероприятие для детей, больше как знакомство вот с какими-то современными инновационными технологиями. То есть, чтобы у детей не было какого-то переживания, там, хоть и соревновательный дух он тоже присутствует, но, например, в тех лабораториях, в которых они не знакомы, например, не у всех в садах есть мультстудия, они просто знакомятся с этой технологией. Фестивальдә катнашучылар ясалма интеллектны алга таба танып белү өчен яңа көч һәм энергия белән тулыландылар. Бу улы тормышта аларга бик кирәк булачак ди чараны оештыручылар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ян Вальдо, Кирилл Хабзе, яңалыклар. Бары тик 29 октябрьгә кадәр генә Чаллыда халык ярминкәсе. Шәһәргә бөтен Россиядән сатучылар һәм җитештерүчеләр җыелган. Меңләгән оригиналь товарлар һәм продуктлар. Очрашу урыны 32-нче комплекс янәшәсендәге Мегастрой гипермаркеты янындагы павильон. Халык ярминкәсендә грек продуктлары, бирдә майларның зур ассортименты, зәйтүн һәм башка күп нәрсәләр бар. И деликатесларның һәм колбасларның хуш исе, балы һәм кызыл улдык иммунитетны ныгытырга ярдәм итәчәк. Яңа сыгылган файдалы майлар, чәй һәм оригиналь тәм-томнар киштәләрен урап уза күрмәгез. Кыш якынлаша. Монгол трикотажы, фин кышкы киемнәре, башлыклар сезне салкыннарда җылытачак. Бүләкләр һәм сәламәтлек продуктлары өчен сувенирларның киң сайлау мөмкинлеге. Халык ярминкәсенә рәхим итегез. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Время теплых подарков в магазинах Победа. До 31 октября совершите покупку, станьте участником акции и выигрывайте ценные подарки. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.